сәгатьтә хөрмәтле минем яраткан туган тел телеканалының сәйредеп кенә тапшыруын тамашачылары. Бүген сезгә мин нурлы Казаннан ялкынлы сәламнәремне аеруча дулкынлану һәм шатлыклы хисләрем белән юллыйм. Чөнки без якташыбыз. Хәзер инде Башкортстан Республикасының халык, Татарстан Республикасының атказанган артисты, популяр җырчы Айгөл Сәгънбаеваның Казан шәһәрендә Пирамида күңел ачу комплексында уздырылган концертына эшләргә килдек, дусларым. Әйдәгез, сезне дә мин матур мөхиткә чакырам. Сезне дә мин шушы матур тәмле янәдән бер репортажымның яхшы энергетикса тулланып утыруыгызны теләп калам. Мин Роза Хәйруллина һәрвакыт сезне яратып һәм хөрмәт итеп. Бүген Айгөл Сәгънбаева өчен Казан шәһәрендә бик җаваплы, бик көчле эш һәм концерт тора. Чөнки инде әлеге репетиция мизгелләреннән ишетеп китүемчә, бүген аның концертында бик күп үзебезнең башкорт һәм татар халык җырлары аерым бер зур урын алып тора. Ә мин инде репетициядән ук аның шушы матур моңлы көчле искиткеч тавышын ишетеп ләззәтләнеп, дусларым, шушы сихри моң иленә инде күңелем сәяхәтне башлады. Сезне дә мин инде телеэкраннар яшаса якынрак килеп утыруыгызны теләп һәм көтеп калам. Айгөл затлы, зәвыклы артистка, чын сәнгать әсәре. Уңышлар телибез аңа әлбәттә. Шуннан да бик каты сагынган идек Айгөлебезне, чөнки без бергә укыдык. Сагынышы биткән без аның чынлап та тавышына, моңгы без бик каты гашыйк, сокланабыз, яратабыз һәм горурланабыз. Укытышым бит ул, Рима апа, Рима Баракзановна. Ничек хәл-әхвәлләрегез? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Синең хәлләр. Аллаһка шөкер. Субханалла. Бик матур күренәсез. Шулай гына. Син дә бик матур күренәсең. Син дә бүтән уңышларны теләп торам син. Амин, амин, рәхмәт. Син телевизордан да карап алган чаклар була, шуңа күрә. Рәхмәт сиңа үзеңә, сиңа да. Рима апа, инде мин татар халык җырларын өйрәтүчем. Менә бүген концертымда бит инде җырлыйм, Алла бирсә, Гөлҗамал, менә Сагыну, менә шундый җырлар, Яхин җырлар алар барсы да Рима апа Ибраһимова өйрәткән җырлар. Минем вокал укытучым, менә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында укыткан укытучым. Бүген сез аеруча имтихан тотасыз инде, Айгөл, алайса укытучыгыз каршысында. Имтихан әлбәттә укытучылар утырганда сәхнәдә бигрәк тә җаваплылык. Ул имтихан тотарлык кына түгел инде хәзер. Үзе кешене укытырлык, балаларны укытырлык, үзе өйрәтерлек. Рәхмәт. Марсы да бар хәзер. Субханалла. Алай да менә башка укучылардан Айгөл, әлбәттә сез дә талантлы кешеләрне укыгандыр инде. Алай да Айгөл нәрсәсе белән аерылып тора? Холкының кайсы ягы белән, тавышының үзенчәлекле яклары белән. Сез укытучы буларак нәрсәләр сөйләп китерегез? Бар ягда уңай яктан гына мин аны беләм. Чөнки аны ничә ел күпмедер вакыт укыткан бит инде. Шуңа күрә ул ничек өйрәник нәрсә дип кенә тора, ул гел аның өйрәнәсе килә, гел укыйсы килә, гел нәрсәдер эшлисе килә, шундый кеше ул. Һәм ул үзенең теләгән нәтиҗәсенә иреште. Хөрмәтле дуслар, Айгөл Сәгънбаеваның бүгенге Казан шәһәрендә уздырылачак концерты аның
зур өлеше әйтергә кирәк татар һәм башкорт халык җырларын башкаруда тора. Аның өстендә бүген бик зур җаваплылык һәм инде шушы репетиция мизгелләрен тыңлап инде ләззәтләнеп шушы матур сихри көчле моң иленә күңелем сәяхәтне инде күптәннән башладым. Әйе, репетициялар монда инде бик күптәннән башлады дусларым, чөнки зур матур көчле төркем белән килгән Айгөл бүген Казан шәһәренә. Әлеге репетиция мизгелләреннән сезнең яраткан кадрларны без инде һәрвакыттагыча матур итеп бүләк итәбез. Дуслар, репетиция мизгелләре Айгөл Сагынбаева үзе басып тора. Беренчедән котлыйм Башкортстанның халык артисты исеме алуың белән Айгөл. Татарстанның атказган артисты. Менә сезнең каршыгызда хәлләр ничек Айгөл? Хәлләр әлхәмдүлилләһи шөкер, менә кичәдән бирле репетиция ясыйбыз. Бүген Казанда кунып ятып. Бик сирәк кенә тамашачыларны концертларың белән куандырсаң да, әмма дә ләкин куандырырга уйласаң, ай мин инде масштаблы эчтәлекле концертлар әзерлисе икән дип шаккатып репетиция мизгелләрен карап тордым. Дулкынлану хисләре белән ничек эш итәсең? Бик нык дулкынланам, чөнки мин бит инде бик сирәк кенә ясыйм чыгышларны. Шуңа күрә һәрбер чыгышым ул минем теге авырлы хатын шикелле, теге токсикоз, баш әйләнү, йокысыз төннәр, алар барысы да. Шуңа күрә дарулар ярдәм итә, врачлар. Андый мәлдә. Успокоительныйлар эшләргә туры килә. Һәрбер номерыгыз карап торам, шулай ук театраль рәвештә бүген чыгарыла шикелле. Филармония белән берлектә эшлисез бу концертны ялгышмасам әйбәт. Филармония, әйе, филармония җегетләре барыбыз да, мин үзем дә бит инде филармония солисты. Филармония белән берлектә сез бу концертны Әйе, филармония белән берлектә, чөнки Алмаз Расихович бит инде ул безнең директорыбыз. Менә инде ул алынды да, все пирамида диде. Без бит инде башта Тукай филармониясында диде, без дип уйладык, анда инде урыннар юк, бөтен теге заняты иде көннәр. Ә инде пирамида, шуннан әйтәм, пирамида бик зур зал, ничек җырып чыгарыбыз дип инде Алмаз Расихович әйтте дә, юк. Янсам янам. Әмма ләкин пирамиданы ясарга кирәк дип, менә шулай тотынып алып китте. Менә шул бүгенге көндә инде шулай тырышып йөрибез. Әйе, иң топовый, иң кыйммәтле залларның берсе Татарстанда пирамида Айгөл. Менә 20 ел элек шунда татар җыры фестивалендә беренче чыгышларымны хәтерлим. Менә анда лауреат исемнәре алган Алтын Барс премиясын. Һәм менә шул вакыт менә кем уйлаган, менә ничәдер еллар элек, ничә еллардан соң шунда үземнең шәхсән концертымны куярмын дип. Бу Аллаһ Тәгалә шиксез рәхмәтлемен. Менә минем тагын бер максатыма ирештем дигән сүз. Хөрмәтле дусларыбыз, сезнең каршыгызда безнең тере легендабыз. Барыгызның да һәм минем дә инде яраткан, сакланган Халит абый Фатыйхов. Үзеннән шулы йомшаклык энергетикасы һәрвакыт бөркелеп тора торган бик хөрмәт иткән кешем дә ул минем тормышымда. Халит абый, менә сез бит инде бик көчле, талантлы кешеләр белән эшлисез. Шуларның берсе Айгөл Сагынбаева дип горурланып әйтә аласызмы? Эшләдек, менә 46-47 ел буена бит филармониядә кемнәр белән эшләргә тормады. Фәрид апалар, Илһам абыйлар, Бәхти агайлар, Бигешевлар барысы белән эшләде. Эшләмәгән кеше калмады уйнамаган. Ә менә бүгенге көндә бик әз кимәлдәге йырчылар, менә мондый Айгөл күк йырлаучы. Бүгенге көндә мин үзем бик зур бәхетле дип саныйм, чөнки Айгөл минем яратканча йырлай. Мин яратканча. Моңлы көйләр ярата, озын көйләр ярата, ә мин бит инде элекке буыннардан тыңлап килгәнмен. Шуңа миңа бик тә Айгөл ошай, аның ишке булмашы, тышкы булмашы, сәхнәдә үзенең шул кадәр матур, моңлы, теге йөзенә чыккан аның акыллылыгы. Ул сәхнәдә тәртипле булырга кирәк беренчедән. Мин аны бик тә яратам, бик тә хөрмәтәм. Аның белән инде без берничә еллар хәзер концертлар эшләйбез. Чөнки ул минем теге кызым күк хәзер инде. Халит абый дип кенә тора инде. Хөрмәтле тамашачылар, гримеркаларны аеруча зур кызыксыну белән караганыгызны белеп инде мин Роза Хәйруллина сезгә Айгөл Сагынбаеваның хәзер костюмнарын күрсәтеп китәсем килә. Мин инде дөресен әйтәм, социаль челтәрләрдә, Уфа шәһәрендә аның узган концертыннан фото сурәтләрен күреп тә костюмнарының шул хәтлек тыйнак, шул ук вакытта бик шундый стильны, матур, зауклы икәннәрен күреп кызыгып утырган инде. Һәм чынлап та менә үзегез дә күзәтеп китегез әле. Һәрбер күлмәк алар озын җиңле. Алар шул ук вакытта үзебезнең милли бизәкләр белән дә эшләнгәннәре бар. Шул ук вакытта менә заманча яхшы тукмалардан тегелгән икәнен дә ассызыклап китәсе килә.
Ничә костюм монда шутла бетергесез. Әле тагын кызлар менә безнең әзерлиләр монда аның тагын бик матур шундый бай тегелгән күлмәген. Шуңа күрә безнең инде һәрвакыттагыча теләкләребез изге. Шушы костюмнарын чыгып, Айгөл һәрбер чыгышын матур итеп югары дәрәҗәдә башкаруын теләп калабыз. Команда менән эшләп ул бөтенләй башка төрле икән. Менә шундай иҗатташ дусларым булу үзе бер бәхет. Менә шундай тогры иҗатташ дуслар булу үзе бер бәхет. Казан сәхнәһе бүген гөрләясәк, Аллаһка шөкер. Аллаһка тапшыр башланык. Һәм бердән бер дуэт бит әле бүгенге көндә Айгөл сезнең Искәндәр белән дә бит. Искәндәр белән элек җырлаган бар иде, әмма ләкин бүген менә Киләсәккә тагында булса Алла яралла. Башка ир атлар белән дуэтларыгыз юк шикелле дип әйтәсез. Бар Салават Мөхәммәдьяров. Салават. Менә анда ул танго беден дуэт. Узатабыз дуслар. Сәхнәгә безнең артистларыбызны Айгөлне уңышлар теләп, изге сәгатьтә, хәерле нияттә. Әлегесе мизгелләрдә Айгөл Сагынбаева «Мин кайдырмын» дигән көчле хит җырын башкара. Әйе, шушы җыры аркылы ул меңләгән тамашачыларның мәхәббәтен яулады. Искиткеч башкарылыш, искиткеч матур җыр. Biz bik kütüp aldık. Bizim bit alar barsa da dostlarımız. Indi Aygül'ünü koşan gile deyip köp mü soruyorlar. Mine nihayet kütüp aldık Allah'a şükür. Башкортстанның халкының иң яратып караган шәхесе. Biz бик яратабыз. Бик күп концертларда бергә эшләргә туры килде. Шуңа без бик шатбыз сез белән очрашуга. Рәхмәт. Зөһрә апа бит әле җырчы буларак та бик җырчы. Ә сез аның күңелен һәм нинди акыллы, оек акыллы шәхес икән сез аның белән сөйләшеп туеп булмый. Әйтмә инде. Инде Зөһрә апа. Рәхмәт. Мин былтыр сезнең белән якыннанрак танышып шаккаттым, хайран калдым һәм шундый Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләремне укыдым сезнең белән якыннан таныштырган өчен. Сәламнәребезне җиткерәбез. Үзебезнең Башкортстан халкына, үзебезнең тугандаш республикабызга Аллаһка шөкер шундый матур аралашып яшибез. Иҗат кешеләребез, искиткеч дуслар. Бер-беребезне бик якын итәбез. Менә бүген сөенеп килдек концертка. Безнең туганнарыбыз. Әйтеп үтәргә кирәк, Айгөл Сагынбаевага без беренче тапкыр сертификат тапшыруын төшерәбез. Без узак килдек бу адымга, безнең күптәннән аралашасы килгән. Шуңа күрә Айгөл бүген минем сорауларым да шул хәтлек күп төрле, кайсысыннан тезеп кенә башларга да белмим. Әлбәттә инде синең Башкортстанныкы икәнлегеңне безнең тамашачыларыбыз яхшы белә. Син шулай ук башкорт кызы бит инде, саф татарча сөйләшсәң дә хәзерге вакытта кайда укыдың, кыскача гына менә бер-ике җөмлә белән биографияңны безнең тамашачыларга сөйләп китсәң. Мин бит инде үзем Мулдакай урта мәктәбен, Учалы районы Илсыгыл авылында Мулдакай урта мәктәбен тамамладым. Һәм инде уны тамамлагач Өфе сәнгать училищеһына укырга индем вокал бүлегенә. Монда 2 ел укыгандан соң инде миңа Салават Закиевич тәкъдим яһап, прослушиваниягә эләгеп китеп, сораклыгын рәвештә Казанга юл тоттым. Шу Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына укырга инеп, һәм шунда диплом алырга насип итте. Мин үзем шәхсән Салават Заки улының концертында сезне күреп, шунда Айгөл Сагынбаева дигән шундый моңлы тавышлы җырчыбыз бар икән, һәм Башкортстанлы икән дип, менә мин сезне шунда үзем таныдым. Сезне гомумән тамашачылар шул Салават абыйның төркемендә эшләгән елларда танып калганнардыр, әйбәт.
Чөнки менә беренче курска керү белән безгә тәкъдим ясады бит инде ул әйдәгез студентларым быел минем концертымда чыгыш ясарсыз дип. Аның 8 августтан алып 15 көн буе Камал театры сәхнәсендә узачак сольник концертлары иде. Һәм безгә шундый бәхет елмайды. Безнең ул вакыт инде репертуар юк бит инде, яңа җырларыбыз юк. Шунда инде әйдә тиз генә җырлар эзләргә кирәк дип инде ул кушты да. Инде без Альфред абый Якшымбетов, ул да бит инде безнең якташыбыз. Альфред абый Якшымбетов белән җырлар эзли башладык. Менә җырлар арасында шу туган як җыры да килеп чыкты. Һәм инде менә шушы җырны җырлыйбыз, мин әйтәм җырлыйбыз дип инде аннары Миннегали Дәүләтбаев саксофончы иде бит инде Салаза кичте. Миннегали Дәүләтбаев 3 көн эчендә тиз генә аранжировка ясап җибәреп, менә шушы җыр инде бүгенге көнгә хәтле мине томашачы белән таныткан җыр. Визитный карточка диләр инде аны. Мине шушы җыр белән таныйлар. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге мизгелләрдә шундый искиткеч матур мөхит тантанайда пирамида күңел ачу комплексында. Чөнки Айгөл Сагынбаева башкаруында халык җырлары яңгырый. Аның күңел түрләреннән табигатьтән бирелгән моңы бу халык җырлары аша тагы да йөрәкләрнең түрләренә үтеп керә. Искиткеч, сыклангыч моң алихәсе Айгөл Сагынбаева. Хөрмәтле дуслар, Айгөл янәшәсенә сәхнә артына аның инде коллегалары, аның яраткан дуслары, укыган курсташлары кемнәр генә килеп кутламый һәм алар арасында безнең маэстро Илдус Давлянов. Сәлам Илдус. Шулай килде аны котларга хәлем белергә. Илдус, беренчедән хәерле кичләр. Мин бик шатмын, үземнең якташымны һәм шундый маэстроны горурланып әйтәм күрүгә шушы пирамида залында. Синең дә кәйфләр яхшымы бүген? Кәйфләр яхшы инде, әлбәттә шундый матур, сауыклы, шундый концерт бүген бара. Айгөлгә рәхмәт чакыруы өчен. Шундый разнообразный, разноплановый концерт. Шуңа күрә бик шатмын. Моң анарда шын моңай. Син бит инде Илдус меңләгән безнең татар башкорт эстрадасының артистлары белән эшләгән кеше буларак, менә аңа да инде иманым камил, синки язгансыңдыр, әйбәт аранжировка эшләгәнсеңдер, аның белән гомумән студияда эшләгәнсеңдер. Студияда эшләдек, Һәм менә аның тавышы турында, аның таланты, аның осталыгы турында нәрсәләр әйтә алырың син? Бу җырчы беркашан да ни фальши юк. Вот шуны әйтә алам. Һәр вакыт нотасын җиренә җиткереп җырлый. Һәрбер нотасын теге, ничек әйтим, моңын тәмен белеп җырлый. Анары чөнки табигатьтән бирелгән моң сизелеп тора. Сиңа җиңелдер андый кешеләр башлау, әйме? Әлбәттә, без тиз генә яздырабыз, бер-ике тапкыр җырлый да ул Эш бетә. Эш бетә. Мин бүген бик бәхетле, бик шат. Айгөлне сагынып килдек. Инде күбрәк телефоннан гына аралашып тора идек. Бүген концертта очраштык, кочаклаштык. Айгөлнең концерты инде, Айгөлнең тавышына гомумән теге гашык булмаска мөмкин түгел. Барыбыз да аның тавышына гашык, аның иҗатына гашык. Ләззәтләнеп, кәефләнеп, рәхәтләнеп утырабыз. Тәм табып. Айгөлгә зур рәхмәт шундый концерт өчен. Концертның һәрбер номерында сизелеп тора, монда инде режиссер осталыгы, монда һәрбер номер җиренә эшкереп куелган оста биючеләр һәм инде искиткечебезнең талантлы Айгөл Сагынбаевыбыз, Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты. Карагыз әле. Нинди матур номер тантана итә безнең сәхнәләребездә. Ташлама җырыңны дигән сүздән алып кирип китәсем килә хәзер икенче сорауга. Чынлап та, Айгөл, сез бит инде
килеп чыктыгыз, концертларыгыз, гастрольларыгыз белән шоу бер килдегез бер мәлне. Аннан югалып тордыгыз. Сезнең әлбәттә шәхси тормышыгызда да төрле үзгәрешләр булды, бит. Яшерен батырын түгел, сез бит инде кияүгә чыктыгыз, иҗат иттегез, иптәшегез белән аның аерылдыгыз. Әле сез икенчегә, Аллага шөкер, хәмдә шөкер, кияүгә чыгып, матур итеп гаилә корып, шулай ук иҗат кешесе белән, зур дәрәҗәле кеше булса да, иҗат кешесе белән тормыш көтәсез. Менә шул моң дөньясыннан аерылып торган вакытта сезнең күңелегездә нинди нәтиҗәләр барлыкка килде? Менә тартты кире моң дип әйтергә кирәк бит, кирәләнеп кайткач әйме? Җырсыз тора алмыйм дип уйладыгызмы сез? Чыннан да менә теге балалар белән өйдә утыруны, менә шулай иренне эшкә озатып эштән каршы алуны да бит ул минем сорап алганым. Менә аны сөйләгәнем дә бар әйме. Ләкин балалар бераз үсә төшкәчтен, ул чыннан да сәхнә үзенә бик каты тарта башлады. Менә бер мәлне булды, шулай ябылып торган мәлем булды. Менә шул вакытта сезгә рәхәт име, Айгөл? Ябылып тору, гаиләдә генә булу, шул үй эшләре белән генә мәшгуль булып, балалар тәрбияләп кенә, әллә тартылдымы сәхнә, тарттымы үзенә? Юк, менә ябылып тору чыннан да мин үземне төрле яклап эзләп карадым, әмма ләкин мин үземне таба алмадым. Чөнки ул чыннан да менә теге клеткада, бикле торган клеткада кошчык бәрелә бит инде, менә шуның шикелле. Тегендә эзләнәм, монда эзләнәм, җырламыйм, җырдан китим инде дигән мәлләрем дә инде. Әмма ләкин шундый мәл җырдан башка менә инде быел гыйнвар айында филармониябызда шундый зур проект булды, һәм шул проектка безнең яулыклы хаҗиябез Альмира апа Куатова режиссер булып килде, һәм шунда шул мине тотып алды да инде, менә балакаем, син беләсеңме, менә Аллаһ Тәгалә бит ул теләсә кемгә талантны, моңны бирми. Менә сиңа шундый моң биргән, шундый талант биргән, син бу талантыңны халыкка җиткерергә тиешсең. Син җырларга тиешсең дип. Һәм ул чыннан да менә шулай аның дин кешесе булып миңа шундый сүзләр әйтүе, ул чыннан да минем юлымны ачып җибәрде. Һәм шуннан алып җиң сызганып эшлим дип яңа җырлар өстендә эшли башладым. Уфада менә концертыбыз узып китте, уңышлы гына, Аллага шөкер, менә бүген инде Алла бирсә Казанда. Салават Юлаев ордены кавалеры. Башкортстанның халық артисты Хәлил. Менә шулай берсеннән берсе матур костюмнарын кия да Айгөлебез сәхнәгә юнәлә. Тамашачылар янәшәсенә. Айгөл, кайфлар яхшымы? Әлхәмдулиллаһ, шөкер. Бездә инде һәрбер чыгышына уңышлар теләп кенә басып торабыз. Чөнки ничектер шундый әйтеп үткәнемчә, дуслар, шатлыклы хисләр кичерәм, дулкынлану хисләре кичерәм күңелемдә. Башкортстанның халык артисты үзебезнең Айгөлебез Татарстанда шундый пирамида күңел ачу комплексында тулы зала концерт бирсен әле. Горурланам. Безнең тапшыру белән Казанга килеп, аның шушы концертында репортаж эшләвем белән. Искиткеч концерт. Дөрестән дә без мондай концертларга Казан халкы сусаган, чөнки бит инде Сагынбаеваның аның үзенең йөзе бар, үзенең репертуары бар, аның үзенең стиле бар. Һәм аның фәлән 10 ел буена Казанга концерт белән килмәве бу зур, безнеңчә зур югалту иде. Һәм инде шушы югалту, шушы ялгышлык бүгенге көндә төзәлде. Аллага шөкер, шул безнең каршыда чыгыш ясады. Пирамида шыгрым тулы, халык довольный урысча әйткәндә, сәбәп бармы, юкмы, кул чабалар, алкышларга күмәләр, браво кычкыралар, бар да шәп, бар да яхшы. Сәхнә артында үзенә бер күңелле мөхит, залда инде концерт бара шаулап, гөрләп дусларым. Ә монда биючеләр, аларында кайфлары яхшы, дуслар, алар сезгә сәлам йөриләр. Хөрмәтле дуслар, сәхнә арты һәр вакыттагыча бик кызу. Хәзер инде менә бу гримеркадан, минем уң яктагы гримеркадан бер төркем биючеләр сәхнәгә ашкынып чыгып китәләр, әзерлек бара. Безнең инде сул яктагы минем аркам артындагы гримеркада Айгөл Сагынбаева, ул да инде әзер дулкынлана, һәм инде беләсезме, ул ныграк дулкынлана. Бүген хоккей бара икән, кем җиңде микән дип аягына чыкты да шок каттым, мин әйтәм. Айгөл,
Мен әйтәм, концертыгызга берничә секунд, минут та калмады бугай. Сез хоккей өчен кайгырасыз дип ишеттем әле. Бик нык кем өчен сез шул хатык җанатар? Әлбәттә инде Салават Юлаев үзебезнең Салават Юлаев өчен әле 3нче көнне төнгә хәтле бит инде карап утырдык иптәшем белән. Һәм инде без инде өметебез юк дип башыбызны инде иеп утырганда менә шундый безгә куаныч ясап куйдылар җегетләребез. Һәм дә инде менә бүген көтәбез җиңүләрен, Алла берсә, һәм киләсе этапка күчүләрен. Сез спорт төрләрен карарга яратасыз, хоккей дип уйладым. Тагын менә телеэкраннардан нәрсә карарга яратасыз? Концертлар, спектакльләр, кайларга йөрергә яратасыз гомумән? Гомумән менә мин бит инде үзем игезәк йолдызлыгы астында менә аларны әйтәләр бит инде ул теге воздух, әйме безнең стихия. Воздух кешеләр алар бер әйберне дә ярата. Шуңа күрә мин спортны да бик нык яратам, сәнгатьне дә бик яратам, спектакльләрне дә бик яратам. Футбол булсынмы, хоккей булсынмы, теннис булсынмы, плавание менә бүтән спорт төрләрен дә яратам. Үзегез шөгыльләнәсезме берәр спорт төры белән? Мин үзем мәктәптә спорт төры белән, баскетбол белән шөгыльләндем, лыжа белән, һәм инде легкая атлетика, ул җигүрү. Менә район ярышларында мин призлы урыннарда яулый идем. 11нче класста хәтта әле җырчы гына булмыйча спорт ягына китим икән дигән шундый уйлар да килә иде баш. Айгөлнең концерты була икәнен белүдән үк ничек кенә итеп аның концертына менә килергә булдым. Искиткеч матур, искиткеч затлы, искиткеч зыялы концерты да Айгөл үзе дә, чөнки аның репертуары һәрбер җыр мәгънәле. Ул акапельны менә халык җырларын җырлавы күңелгә үтеп керә торган чын иң башкорт һәм татар сандугач дип әйтер идем бүгенге көндә. Искәндәр Газизов Башкортстанның шулай атказанган артисты Пирамида күңел ачу комплексында тулы залга Айгөл Саңгыбаеваның концертында матур җырын башкарды. Ничек хәлләр, ничек кайфләр? Аллага шөкер, Казан тамашасы бик матур каршы алды, елы кабул итте, туп-тулы зал. Елы кабул итәләр, Аллага шөкер. Бик матур бара концерт. Сез бит әле башта дуэт җырыгыз белән дә куандырдыгыз. Гомумән бу дуэтка ничә ел инде Искәндәр? Был дуэтты бит Айгөл менән Гәлсәр Хандугас продюсер үдәге вакытында йырлаган нигендә, оннан әдрәк ял итеп торды бит, оннан белән тагын да сәхнәгә килеп чыкты. Аллага шөкер. Айгөл Саңгыбаева белән дуэт башкаруның нинди плюслары булды Искәндәр Газизов өчен? Тавыштар тап килә, тавыштар демәк тап килгәс, бит инде Айгөл менән бер заман ала укылык, Сәнгать училищеһендә ул бер курс алга укына менән шөкер инде бер дуслык да уның менән иҗатташ дуслык да шөкер инде. Менә Айгөлдән сакырганна зур итеп рәхмәт, иҗади уңышлар теләйм. Алла бирһә, яңадан яңа йырдар туып торһын, яңадан яңа дуэттар булып торһын. Айгөл бер очрашканда син үзең әйткәнең, шу хәтик роза рәхәтләнеп бер утырып сөйләшәсе килә дип. Утырып сөйләшергә вакыт юк инде, басып булса да, дингә ничек килгәнемне, намазларга ничек басканымны мин сиңа бер сөйләрмен дигәнең. Мөмкин булса, уртаклашалы шу фикерләрең белән, миңа бик кызыклы. Дингә мин ана шул Аллаһ Тәгалә сынау биргәч дингә килдем. Ул 2013 ел мин авырлы идем, 3 айлык авырулы чагымда врачлар безгә балагыз авыру, аны тудырырга ярамый диделәр. УЗИ шулай күрсәтте, кан күрсәтте. Инде 3 мартка пункция билгеләделәр, чөнки мин үзем бик каршы идем. Алдыртуга инде шунда 2 март елап утырганда өйдә инде ирем эштән кайтты да
әйдә җылап утырма, бу Аллаһы Тәгаләнең сынавыдыр сиңа, бәлки ишетер, намазыңа бас, тәһарәтләреңне ал да намазыңа бас диде. Һәм шунда 2 март 2013 ел, әлхәмдүлиллаһи шөкер, мин бастым 5 намазыма, һәм инде киттем 3 март шул пункция ясатырга. Пункцияда әйткәннәр иде, пункция анализлары начар булса, без шунда ук сине операциягә алып китәбез дип. Һәм инде мин киттем шулай 3 март пункцияга, пункция күрсәтте, балагыз сау сәламәт. Бу Аллаһы Тәгаләнең мөгъҗизасы. Менә һәм инде шуннан бирле менә ничек инде ышанмыйсың. Әлбәттә инде безне һәр вакыт күзәтеп торучы, безнең яхшылыгыбызны да, яманлыгыбызны да күзәтеп торучы бер Аллаһы Тәгаләбез бар. Һәм инде балаларыбызны да менә шулай дини итеп үстерергә тырышабыз. Менә бит инде сынау, нинди дәрес һәм нинди юлга китергән бу чынлап та сезнең тормышыгыздагы шушы бик авыр мәсьәлә дип әйтер инде инде сынау. Ярый, рәхмәт Айгөл, ачылып шушы фикерең белән бүлешкәнеңә, чөнки күптәннән кызыксынып йөрим. Син бит үзең сөйлисең килгән яны. Менә сәгате җиткән, ачылды. Рәхмәт сиңа бу сорауга да җавап биргәнең өчен. Енді Айгөлгә мен исән сау таза булып, гаиләсе белән бар канатлы булып яшәп, балалары белән яшәп, һәм шу сәхнәләрдә күп еллар әле ул бик яш, күп еллар шу сәхнәдә шу халыкларны шатландырып, Татарстан, Башкортстан халкын шатландырып яшәсә иде. Мен инде бик тә ярчы буларак та, кеше буларак та бик тә хөрмәттәмен. Айгөл Сағанбаеваның концерты Казанда шаулап гөрләп дәвам итә, дусларым. Әлегесе мизгелләрдә дәртле җырларының берсен тамашачыларга бүләк итә. Әйтергә кирәк, Айгөлнең инде ичке дөньясы, күңел халәтенә гел шундый матур, моңлы, салмаграк җырлар килешсә дә, дәртле җырларында шул хәтлек матур итеп, оста итеп җиренә җкереп башкара ул. Рәхмәт сиңа, Айгөл, шундый искиткеч талантың һәм моңың өчен. Айгөлдің концертына килеп, бик шатланып, бик куанып карап отырабыз. Шул хәтлек якташыбыз матур итеп йырлай, шул хәтлек матур итеп бейдәр, балалар шул хәтлек, группа шул хәтлек матур бейдәп тора сәхнәне. Айгөлгә инде алдагы тормыштарында гел уңыштар гына, гаилә бәхете, озын гомер, шатлык, гел шатлыклы булып торһын, исән һау гына булһын. Рәхмәт. Тагын да Казанга килһен, без Казан башкортлары аны көтеп калабыз. Айгөл, бүгенге көндә синең рәхәтләнеп бөтен фикерләреңне, серләреңне уртаклашырдай чын дусларың бармы тормышыңда? Чын дусларым, беләсезме, алар барлар иде ул, ләкин ничектер алар белән ара өзелде, күбесе белән. Сәбәпләре нәрсәдә? Алар сезне саттылармы, аңламадылармы, сез аларны аңламадыгызмы? Сатканнары да бардыр. Кайсы бирләре инде менә шулай иптәшемә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәләр дә, иптәшем аларга юк дип әйтсә, менә шулай борылып китәләр. Кайсы бирләре сатканнары да булды. Алай теге әлеге мәлдә прям җан дустым бар дип әйтә алмыйм. Менә хатын-кызга бит инде улаймы? Без бит инде эмоциональ халык бит инде хатын-кыз әйме. Иш тулган чак була, елыйсы килгән чак була. Тизрәк дуст кызыбызга сөйләрдәй шундый чакларыбыз була, ичне бушатасы килгән чаклар була. Андый чакта нәрсә эшлисез, Айгөл? Андый чакта мин хәзер ияләштем, менә намазыма басып, Коръән китабын укыйм. Чөнки менә бу ковид вакытында бит инде бикләндек, онлайн дәресләр күп күренеш ала башлады. Һәм шунда менә гүзәлемнең мәчеттә укып утырганын күрдем дә, мин дә укыйм әле дип, менә шулай онлайн укып алдым Коръән телен, гарәп телен. Һәм инде үземә күңелемә бик авыр мәлләрдә менә шулай Коръән китабын укып үземә рәхәтлек алам.
Айгөл, менә сезгә карап торам да, менә сез шундый җылы, йомшак. Сезнең җырларыгыз аркылы да ул менә шушы сезнең җылы, йомшак, рәхәт энергетикагыз тамашачыларга да барып җитә. Тормышта сезнең кызып киткән чакларыгыз буламы гомумән? Әллә сез шундый тормышта да гел тыйнак, рәхәт кенә шундый җайлап кына бөтен нәрсәне сөйләп, мойлап яши торган кешеме? Юк, минем әтиемнең характеры былай кызганчы мин бик тыныч. Һәм инде кыздырсалар, әлбәттә мин бик усалга әйләнәм. Ул менә бер тапкыр балаларыбызга шулай сорау бирделәр, әнигез бик тыныч, сезгә рәхәттер инде дип. Балалар бөтенесе хорым кычкырлар. Ага, тыныч син. Менә шул кызганчы инде мин тыныч. Иптәшегездә сез иң хөрмәт иткән сыйфатлар. Гомумән кыенмы, авырмы шундый зур җитәкченең һәм шул ук вакытта иҗади кеше дә бит әле ул. Шундый менә теге микс кешенең дип дигәндәйме хәләл җифете булып яшәү. Юк, аның җиңеллеге дә бар, авырлыгы да бар. Авырлыгы бит инде ул ничек дип әйтим, менә эштән арып кайта да сөйләшмичә йөри. Минем өчен ул сөйләшмәү, менә бала чакта әтием сөйләшмәсә, ул мин нәрсәдә булса дөрес эшләмәгәнемә менә шулай наказывать итәләр иде мине. Иптәшемнең менә шулай сөйләшми торган гадәте бар, эштән бик арып кайтса, менә шунда гына инде мин аны җафалыйм, берәр нәрсәне начар дөрес эшләмәдемме дип, нәрсә син дөрес эшләмәдеңме лә дип үзе дә сорап куя. Яхшы яклары ул менә балаларны бик нык ярата, ул бик ничек дип әйтим, гел үзелеп тора безнең өчен, ул туган җанлы кеше, һәм инде балаларны менә дөрес тәрбия бирергә. Айгөл Сагынбаеваның кинәт кенә нәрсәдән кәефе төшергә мөмкин? Нинди хәлләр, нинди кешеләрнең булмаса сезгә нинди сыйфатлары шундый кәефегезне төшергә мөмкин? Кәефне төшерергә мөмкин төрлечә инде. Начар хәбәр белән бит инде, гайбәт сөйләп, нәрсә дөрес сөйләмәү бит инде. Менә шундый берләр. Менә шундый халәтегезне сезнең тормыш иптәшегез сизеп калса, ул сезне күтәреп җибәрәме, сезне юатамы, куәтлиме? Куәтле, менә ул гомумән ул бит инде дини кеше, һәм инде ул гайбәт сөйләү безнең өйдә бөтенләй юк. Ул кеше сөйләү, кеше шәйнәү дигән әйбер бөтенләй юк. Ул менә ул түбәнчелеккә төшмәде ул. Һәм шуның белән мин аңа рәхмәтле. Айгөл Сагынбаеваның бүгенгесе көндә эш хыялы. Эш хыялы, беренчедән мин әниемне төзәтер идем, чөнки әниемнең неизлечимый авыру. Икенче хыялым ул хаҗ кылу. Һәм инде өченче хыялым барлык якыннарым исән-сау булып, барыбыз да исән-сау булу. Амин. Шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, шундый шатлыклы хисләр якташыбыз Фирус Каһиров Айгөл Сагынбаеваның концертында. Фирус, менә син профессионал, шундый көчле җырчы буларак, Айгөлнең концертын бүген ничек бәяләдең? Бәйләп тә булмый, монда бәя куярга ярамый да. Дөресен әйткәндә, мин рәхәтләнеп, тәнәфессез булган олы бер моң концертын тыңладым. Әлбәттә, Айгөлне мин инде үземдә сабый дип әйтәлмим, яшь чагымнан ук беләм, һәм инде менә ул бүген концертта да әйтеп үтте, 2005 елда шушы сәхнәдә без аның белән дуэт җырлаган идек Татар җыры фестивалендә. Менә шуннан безнең аралашу китте, һәм бүгенгә хәтле мин аның җырлавын, ничек дип әйтим, менә шундый тигез генә әйтеп, матур шушы мелизмнар белән, моңы белән, менә ничек әйтәләр соң менә җырчылар турында. Минем турында ешкән әйтәләр ул сүзнәйме? Үзем әйткәнем юк. Менә аның тавышы менә йөрәккә шулай май булып ята, менә рәхәтләнеп, чын тире концерттан ләззәт алып кайтам. Менә монысы минем өчен бик менә рәхәт һәм ничек дип әйтим, киләчәккә, алдагы көннәремә зур бер тын бирде. Менә ничектер илһам белән яшим. Нәфисә ханым, Айгөлнең иҗаты турында нинди фикердәсез? Мин Айгөлдө күптән карап киләм. Сынапта менә Айгөлдең озын йырдары аша аны яратырга туры килде. Хәзерге вакытта менә һуңгы йырдары дәртле йырдар, тоже ныгы кышаны.
Уңыштар теләйем Айгөлгә. Рәхмәт. Тагыла килһен инде ул. Рәхмәт, рәхмәт. Көтеп калабыз Әйме Казанда да, Уфада да гомумән гастрольләре белән үзенең чыгышлары белән куандырсын безнең Айгөлебез. Рәхмәт сезгә Нәфисә ханым. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә шулай тамашачылар басып алкышлыйлар кызарып Айгөлне җибәрәсләре килми чөнки аның концерты шундый тәмле, мәгънәле, эчтәлекле булды. Әйе, әлбәттә, аңа табигатьтән бирелгән искиткеч моң һәм шушы сихри моң илендә без бүген рәхәтләнеп, тирбәлә сәяхәт кылдык. Күңелләребез искиткеч моңлы рухи азык туплады. Мин Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы барып бер генә атнага сезнең белән сау булашам. Үзегезне саклагыз һәм сезнең күңелегез дә, тирә-юнегез дә Айгөлнең үзе кебек нурлы, матур һәм якты булсын. Сау сәламәт булыгыз, дусларым.